Габдулла Тукай, милли моңнар, ишеттем мин кичә берәү җырлый. Шын безнең матур, милли көй. Башка килә уйлар, төрле, әллә нинди зарлы, моңлы көй. Өзлеп кенә әйтте бире, татар күңле ниләр сизгәнен. Мескен булып торган 300 елда тәкъдир безнең ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңлемнән. Хәйран булып җырны тыңлап тордым, ташлап түбән дөнья уйларын. Күз алдымда күргән төсле булдым, Болгар һәм Агыйдел уйларын. Түзә алмадым, бардым җырлаучыга, диде: "Кардәш, бу көй нинди көй?" Җавабымда милләттәшем миңа: "Бу көй була", диде, "әллүки".